Шекспирның «Тормыш ул театр» дигәненә Бөек Тукайыбызның үз гыйбарәсе бар. Безгә ул шигырьнең ике юлыгы гына таныш. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дип шагыйрьнең язып калдырганы истә. Әмма 1907 елда «Әл-Ислах» гәҗитендә Тукаев имзасы белән чыккан бу шигырьнең шәхсән үзем өчен ни сәбәптер башка юллары күңелемә хуш. Бәлки аларның бүгенге вазгыятькә бик тә туры килүләре моңа сәбәптер. Театр ул дәрел гылум, дәрел әдәптер, холыкларны төзәтмәккә сәбәптер. Димәк, Тукайыбыз театрны әдәп һәм белем йортына тиңли. Биредә игелектә матур алмадай үскән, җитешкән кеше киләчәктә үз халкының холкын, ягъни язмышын үзгәртергә сәләтле. Sabanlarda sağan, buleklerde ağan, sabancı koyan, koyan sizgen dayan. Халкыбызның мәдәни һәм тарихи мәркәзенең иң данлыклы сәхнәсенә менеп уйнау һәрбер артист өчен зур бер күңел хозурлыгы. Һәм бу куанычка бу балалар һичшиксез лаеклы. Быел Минзәлә гимназиясенең балалар театры Казан тамашачыларының хушын алып, республика күләм узган Сәйяр фестиваленең гран-при ияләре булды. Алар йөрәкләрендә дөрләгән яшьлек дәрте белән бу тарихи сәхнәне җанландырды, гөрләтте, балкытты. Аңа яңа нур өмет чаткысы кабызды сыман. 3 ел балалар белән шулай шөгыльләнәбез, аларга бик ошый. Көне-көне белән куып та кайтарып булмый. Алар инде шуның кадәр тәгә бирелеп, ишенә кадәр кирип, һәрбер дәресендә үтәбез үзебезчә инде. Вакытлар гына җитми инде. Бер театр түгәрәге нинди безгә максатларга ирешергә ярдәм итә? Бер театр түгәрәге генә. Бер театр түгәрәге, театр бит инде ул үз эченә күп әйберләрне алып тора. Анда керә җыр, бию, уен, сәхнә теле, татарча сөйләшү һәммәсе. Инде театр балаларны ача. Хәзер бит инде шундый яшьләр, алар бит инде өлкәннәр белән исенәшергә дә ялалар кайсы берсе. Башларына кайып китәләрме, кыенсызлыкмы инде аларның, мин аңлап бетә алмыйм. Димәк, бу тәкъбирлек түгел. Түгел. Сез моны ачыкладыгыз. Әйе. Димәк, балалар ояла? Әйе. Мин шулай дип аңладым. Башта эшли башлаганчы мин дә шулай диреп кыенсызланып торганнарыннан бик шикләшәдер, үзем дә нәрсә эшли бу балалар дип. Хәзер инде тора эшли, аңлата, һәрберсендә алар ачылдылар. Күпме вакыт кирәк менә баланың йөрәгенә барып җитәр өчен? Шактый вакыт кирәк. Исәнмесез? Узыгыз, утырыгыз. Сезне хастаханәдә дигәннәр. Мин сау сәламәт. Сөендем. Рәхмәт. Ни өчен? Сез сәламәт булган өчен. Мин бүтән хастаханәләрне йөреп чыктым. Ни дисәң дә, әмма ярата да инде безнең халык татар сәхнәсен. Милләтебез яшенә, картына карамастан, бу бөек сәнгатькә ихластан мөкиббән. Татарстан мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында бүген 1400дән артык театр түгәрәкләре эшләп килә. Әмма бу санның төгәнлеге дә шактый чамалы, чөнки театр ул кыша алмаслык бер дөнья, балалар театры аның иң күркәм өлеше икәнлегенә кем карышыр? Минем гомерем шактый күңелсез, шактый караңгы, шуның белән бергә кызык кына үтте. Атам иле анам 1 ел кадәр бергә торгач, беренче бала буларак дөньяга мин килгәнмен. Укучыларның рухи байлыгын, сөйләм телен үстерүдә театр сәнгатенең роле бәхәссез. Бүгенге интернет һәм глобализм чорында балаларда бөек сүз иясе китапка, матур әдәбияткә, халыкның зур меңнәрчә елларны кулашлаган бөек мирасына хөрмәт, ихтыяҗ уяту шактый катлаулы мәсьәлә. Иң беренче чиратта ата-ана кирәксенмәгәч, өстән таләп булмагач, тел укыту мәсьәләсе мәктәп намусына кайтып кала. Һәм бу эшне нинди формада
вакытта нинди чаралар, ысулар ярдәмендә башкарып чыгу да кемгә булсын тагын татар теле укытучыларына йөкләнә. Мәсәлән, Нурлат гимназиясендә һәрбер класста диярлек театр түгәрәге эшләп килә. Кече яшьтәге балалар Тукай әкиятләрен сәхнәләштерсә, олы яшьтәгеләр фәлсәфи, халкыбызның милли йөзен, гореф-гадәтләрен тасвирлау аша һәр кешенең үз алдындагы торган бурычларын онытмаска тиешлеген искәрткән драма әсәрләренә тукталалар. Менә бу түгәрәккә йөрү, аларның телләре ничектер теге шомартымы, юкмы? Шомарта, бик шомарта. Чөнки әсәрне булай укугына битәр ул балага анга тәэсир итми. Алар образга кирип, үзләрен шул образда ачкач, аларның сөйләм теле дә үзгәрә. Һәм инде әсәрне дә алар башка төрле кабул итәләр. Һәм бүгін әдәбият сезнең ничә сәгать керә атнасына? Бүген көндә безнең әдәбият 9-нчы сыйныфларда бер дәрес, 2 дәрес татар теле укыйбыз. Ул бер дәрестә дә инде Туфан Минуллина тулайым өйрәнеп булмый бит, әйме? Шуңа күрә без өйдә күбрәк укыйбыз һәм менә бу түгәрәкләрдә өйрәнәбез, иҗатын өйрәнәбез, төрле әсәрләрен укыйбыз, башка артистлар уйнаганны карап өйрәнәбез. Менә шулай итеп әсәрләрне тулайым ачып, дәресләрдә анализына кала инде безнең. Укытучылар әйтүенчә, театр түгәрәкләренә канун ягыннан да хәзерге вазгыятьтә эшләр өчен бар мөмкинлекләр дә бар кебек. Әмма алар җитәрлек бикән. Күп кенә мәктәпләр бу эшне факультатив яисә мәктәпнең укудан тыш эшчәнлеге кысаларында тормышка ашыра. Әмма театр бакча җимеше булса иде, юк шул, аның акча җимеше булуы да бәхәссез. Спектакльләргә декорацияләр ясау, костюм тектерү, грим сатып алу, материаль методик яктан килгәндә бу шактый чыгымлы эш. Шуңа да Татарстан Республикасы президенты каршындагы туган телләрне үстерү һәм саклау комиссиясе тарафыннан бирелгән грантлар исәбенә күп кенә мәктәпләр бу мәсьәләне дә уңай хәл итә алганнар. Мәсәлән, Казанның 113-нче гимназиясе узган елда 500 мең алынган акчага балаларның тавыш яздыру студиясын җиһазландырганнар һәм мәктәп театры өчен яңа костюмнар тектергәннәр. Мәктәп укытучыларының шатлыгын күрсәгез иде. Сез үскәндә татар балалар спектакльләрен карап үстегезме? Әйе. Бик яратып карыйдым. Бу безнең әлбәттә инде телевидениедә күрсәтәләр иде. Миңа бигрәк тә Авыл ите Акбай әсәре ошайды Туфан Минуллина. Шуның хәтле кызык, анда песиләр, этләр тормышы. Менә шуңа кирип китеп, мен үзем дә кызыксынып балаларны шуңа җәлеп итәргә тырышам. Әйтегез, бу әсәрне каян алдыгыз? Бу әсәр Әминә Бикшәнтәеваның хикәясе буенча. Без аны үзебез эшкәрттек һәм менә шундый матур гына спектакль килеп чыкты. Һәм ул уңышлы спектакль булган? Әйе, әлбәттә. Без бу спектакль белән районда 1-нче урынны һәм шәһәрдә 3-нче урынны алдык. Әйтегез, балалар менә сүзләрен ятлаганда аларга теге кыен булмадымы? Бар безнең төрле моментлар. Иң элек әлбәттә инде без сүзләр өстендә эшлибез, сүзләрне өйрәнәбез, аннары костюмнарга күчәбез, хәрәкәтләргә. Бу эштә безгә әти-әниләр дә бик теләп катнашалар. Аларга да зур рәхмәт. Әйтегез, менә бүгенге заман балаларының сөйләм телендә бер никадәр ниндидер үзенчәлекләр бардыр, әйеме? Теге шәһәр балаларының, рус мөхитендә үскән балаларның рус акцентлары ярылып ята, күренеп тора, ишетелеп тора, шулай бит. Менә бу акцентларны бетерү өстендә без әлбәттә эшлибез. Күбрәк без спектакльләргә барабыз, шигырьләр ятлыйбыз, хикәяләрдән үзекләр укыйбыз. Менә шулай итеп инде эшкәртәбез, эшлибез. Менә бу спектакльләрдә катнашу аларга менә файдагамы? Коры гына шигырь өйрәнеп утырганчы, сәхнәгә чыгып, менә шуны җанлы итеп күрсәтеп, сөйләп күрсәтү әлбәттә инде зур әһәмияткә ия. Мәктәбебездә шундый шәп итеп мирас студиясе булдырдык. Һәм бу студияда үзебезнең балаларыбыз шигырьләр, җырлар, хикәяләр, әкиятләр яздыру мөмкинчелеге туды бит инде. Язучыларның биографияларын яздырабыз. Ләкин матур сөйләүче балаларны яздыру өчен кастинглар оештыру кирәк. Кастинглар оештыру өчен артистлар белән, журналистлар белән очрашып, алар белән менә ничектер аралашу туды һәм алар безгә менә ярдәм итәләр. Менә шушындай 2нче елдан башлап, хәзер инде ул башланды безнең эшчәнлек, 2нче елдан башлап инде күбрәк алар белән аралашып, менә шу кастингларны алар ярдәмендә үткәреп, шушы эшне тагы да баетып алып барасы килә.
Россия күләмендә дә һәрбер мәктәптә шундый түгәрәкләр оештырырга кирәклеге турында мәскәүлеләр гәп корганда, Татарстанда бу эш инде күптәннән җайга салынган. Иге-чиге күренмәгән мәктәп реформаларыннан, сынау тәҗрибәләреннән бу үзенә күрә бер халыкның саклану чарасы. Тукайны белмәгән бала Шекспир яисә Пушкинны яратыр микән? Акыл сүз белән, матурлык күз белән үлчәнә, һәм бу гыйбарәгә инаныр өчен сәхнәнең көче, дәлиле, сүз байлыгы да җитәрлек. Күбәләкме? Әйе, мин күбәләк. Кояш җылысына янучы табигать бизәге. Мәктәп театр коллективларының иң-иңнәре елда көч сынаша. Сәер балалар театр фестивале 2нче елга үзенең 1нче зур юбилеен 10 еллыгын билгеләп үтәчәк. Бу чарага нигез салучылар 10 ел элек бу эшне башлап җибәргәндә, аның уңышлылыгына шикләнүчеләр, аяк чалучылар да аз булмаган. Әмма бу фестиваль үзенең төп бурычын аклап, саклап, максатларына төгәл, җитди адымнар белән басып, ирешеп барган икән. Зиннур әфәнде, менә 10 ел элек ничә кеше фестивальдә катнашты һәм хәзер инде менә бу катнашучылар саны арта бара торгандыр инде, әйме? Беләсезме, 10 еллык мин бүгенге дә хәтерлим. Шушы фестивальне сахна журналы, театр журналы бит инде. Сәнгать, мәдәният журналы. Шуның каршында шундый фестиваль оештырасың килеп, мин кайбер җитәкчеләр белән киңәштем. Мәйтәм, әйдәгез Казанда гына үткәреп карыйга. Шундый әйбер. Миннән килделәр. Ниме? Килделәр, матур мәгънәсендә килделәр. Син нәрсә, туганым? Ничек инде Казан шәһәрендә мәктәптә укучы бала сәхнәгә менеп татарча сөйләрлек дәрәҗәдә булсын. Мин үземдә шикләнеп калдым, ләкин дәшмәдем. Әкрен генә шул оештырып бирдек инде. Фестиваль буласы алдан билгеле бит инде. Мин бу шундый фикер әйткән җитәкчеләрне, безнең абзыйларны шакырдым. Әйткән вакыт топ зинһар кидегез. Бер 10 минут карап китегез. Һәм шуннан да балалар чыкты. 3 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балалар сәхнәдә татарча спектакльләрдән изекләр куялар, матур итеп киенгәннәр, музыка, килер белән әйме. Теге абзыйларыма карыйм, ала күзләренә яшь. Алар теге спектакльнең мәгънәсенә карап имә сакланып утырмыйлар. Алар шунда да шәһәр балаларына шуны матур итеп, алар миннән дә татарча матурлык сөйләсә. Театр бит ул, сәхнә бит ул рухи тәрбия. Без беләкәйдән менә үзен үзе белә башлаган яшьтән, 3 яшьтән дип әйтегеме, баланы шул сәхнә нуры белән, сәхнә матурлыгы белән тәрбиялибез. Ул бит сәхнәдә булган вакыйгаларны мультфильм караган кебек карап калган утырмый, үзе катнаша, уйнап карый. Әйме? Монысы рухи тәрбия. Аннан соң безнең фестиваль бары тик бер генә телдә бара. Ә фестивальдә менә 100%-тан алсак, 30% алар рус телле татар гаиләләрендә тәрбияләнүче балалар. Алар татарча белми. Аларның гаиләләрендә татарча сөйләшмиләр, ул татар балаларына. Монысы бер, икенче. Алар арасында рус малайлары, рус кызлары бик күп. Төрле милләт, утмуртлар. Без бит инде безне менә тәрбияләгәндә дә Советлар Союзы заманында татар теле бетәчәк инде. Татар теле урам теле, ул кухня теле үстерделәр. Шуннан соң без үзебез дә һәм иң әһәмиятлесе балалар күрә. Татар теле кухня теле түгел. Ул сәхнә теле. Сәхнәгә кадәр менелдек булгач, һәм шундый спектакльләрдә уйнарлык булгач, татар теле биек тел. Ул матурлык теле, ул сәхнә теле. Менә шул әйберне без фестивальне оештырганда да, аннан соң да сөйләп йөрмичә генә балаларның күңелләренә, әти-әниләрнең күңелләренә сеңдерәбез бугай. Искитмәле гаҗәп хәл. Бүген балалар авазы ул халыкның сүзен өздереп әйтүчеләр. Аларга бүгенге заман ширләре, гамсезлек, битарафсызлык, ваемсызлык та хас түгел. Ниятләре чиста, күзләреннән нур бөрки. Ни өчен монда менә шулай итеп ашкынып киләсез соң? Нәрсә аласыз сез монда? Кем әйтә? Әйдә. Без өйрәнәбез җырларга, әйбәт итеп сөйләшергә. Һәм әйбәт итеп артист булырга. Әйе, кайфуем.
Сез бит инде беренче спектакльгызны куйдыгыз, әйме? Хәтерлисезме менә бу кичерешне, менә бу спектакль биткәч, алкышларны менә бу, әйме? Сезне алкышларга күмгәч, менә нәрсә кичердегез? Нинди хис тойгылар булды сездә? Күрсәтел. Шат. Шатмы? Шатмы, шокмы? Нәрсә булды? Шок та шок. Сәхнәдә беренче тапкыр булмадым, ләкин менә бу труппа белән эшләү ул икенче төрле. Бер үзең булганда, икенче төрле хис кичерәсең. Шатлык булды бик зур. Шатлык. Һәм мин карыйм, да бүтән балалар да татарча сөйләшә. Шулаймы? Бу телне кайдан шулай дип камил дәрәҗәдә өйрәндегез соң сез? Нидән? Мәктәптән, әйме? Исламндан. Менә. Туры айта безне. Шулаймы ди? Авыр идеме соң? Менә дәресләрдә авырмы, юкмы? Миңа авыр булмады. Кайбер вакытлар авыр була инде ул. Бер нәрсәләрне белмисең, анда икенче ишекләргә куясың, дөрес булмаганнарга. Басымнарны дөрес булмаймы? Куймыйбыз. Шуңа күрә Резида апа безгә бик каты булыша, һәм без аңа бик рәхмәтле аның өчен. Кызлар, әйтегез әле, киләчәктә бу сиңа кирәк булачакмы, юкмы? Син актер булган киләсә, ул сиңа булыша инде. Кирәк булачак, әйме? Кемнең актер буласы килә? Мине. Безнең шунда карагыз, Резида ханым, күпме сезгә, әйме? Алмашка, алмашка бала үсә. Бөтен нәрсә кирәге чыга. Кирәге чыга. Мәсәлән, мәктәптә кирәге чыгамы менә бу белемнәрнең? Әлбәттә. Син үзеңне хәзер ничек тота башладың мәктәптә? Без кичкенә вакытта безнең уйда гел уен гына иде. Хәзер инде уку белем. Җитди уйлар, шулаймы? Сәлимә апай аның ул бик матур, бик әйбәт укытучы, ул безгә бию дәресендә безгә 5 минут идәндә йокларга бирде, йога белән заниматься итәбез. Быел Казанда Апуш балалар студиясе оешты. Биредә барысы да бик җитди, зурларча. Студияның төп үзенчәлеге шунда, дәресләр бары тик татар телендә генә алып барыла. Минем менә шундый мәктәп, ничек сөйләшәбез, шулай җырларга кирәк. Безнең тавышлар үзгәрергә тиеш түгел. Нидер ясалма тавышны мин гомумән яратмыйм. Ләкин солыш турында эшләргә кирәк, тавыш бит ул солыш белән бәйләнә, шулай бит. Шуңа күрә аны инде без һәрвакыт эшлибез. Бер нотадан әйдәгез бергә. Әйтик әле менә булай. Ма. Кемле? Ма. Так, Ваня. Ма. Ваня. Ма. Тавышны ишетә белү, бер-береңне ишетә белү, бу бит бик яхшы сыйфат, һәм бала өчен бик кирәкле сыйфат, шулай бит. Ул һәр кешегә кирәк. Беренчедән ул сәхнәдә партнер эшләгәндә партнер белән һәр бер кеше ишетергә тиеш, шулай бит. Аны инде берне без вокалда бер нотада белән башта җырлыйбыз, тавышларны, кылакларны рәтлибез. Аннан соң инде китәләр сәхнәгә эшләргә, шулай бит. Балалар безнең киләчәкбез. Һәм татар халкы, татар балалары, Татарстан моңа лаек, күптәннән лаек. Татар балаларын театрга җәлеп итү, сәхнәнең кагыйдәләрен тәрбияләү, әдәпне, итәгатьлелек, ихласлык һәм ниндидер нечкә хисләр белән яшәү балаларга хәзер алардан китә башлады. Алар русча әйтсәк, шундый циникка әверелеп баралар, кичкенәләре дә олы булырга тырышып. Шуңа күрә Апуш балалар театр студиясын булдыру, бу инде әлбәттә Казан мэриясының, Казан мэрының тулы патронажлыгы астында эшләнелгән проект. Һәм беләсезме, ни өчен кирәк балаларга театр? Әйе, балалар хәзер татарча фикер йөртмиләр. Әгәр дә алар татар текстларын әйбәт дәрәҗәдә өйрәнсәләр дә, тормышта алар татарча фикер йөртмиләр. Миңа инде әти-әниләрдән шундый сүзләр килә, Алия Госмановна, шаккаткыч бала иде татарча сөйләшә башлады дип. Һәм мин карыйм,
Алар хәтта русчалатып әйтсәк, төртеп сөйләшүләре, приколлары да татар телендә ниндидер кызыклы бер артлы үзләре арасында да татарча сөйләшә башладылар. Тагын Гомумән, балалар аңлыймысың менә моның мөһимлеген? Юк, инде хәзер аңлыйлар. Аңлыйлар, чөнки алар аерманы күрәләр. Менә, мәсәлән, анда Азалия апа, менә ничек сөйләшә, менә ничек ишетелә, нигә мин ишетелмим, нигә миңа гел ишетелмисең дип әйтәләр, димәк, авызны ачып сөйләшергә кирәк дип хәзер инде аңлыйлар. Башта апушка әле нигез салынганда, март айларында алар инде минем менә бу алма тешләүләремә, елмайлар, менә бу елмаюга бәйле күнегүләремә сәерсенеп карыйлар иде. Әлбәттә, мин аларны теге уенга кырырга тырышам. Кайсы бау дип атала, кайсы менә ширки дип атала, кайсы камыр басабыз дип аталалар, уенга кырылган. Хәзер инде алар шуның мөһимлеген аңлыйлар. Регистрның нәрсә икәнен, югары регистрдан төш түбән тавышта сөйләш дисәң, алар инде хәзер аңлыйлар. Диафрагмаль сулыш, яисә былай гына әйтеп күрсәтсәң дә аңлыйлар. Күкрәккә сугып күрсәтсәң, димәк түбән тавыш белән сөйләшергә кушар издәп аңлыйлар. Былай әйтерсәм, димәк авызны ачып сөйләшергә кушар издәп. Хәзер инде алар чын профессионаллар булып киләләр, Аллага шөкер. Тел белүче бары тик син генәмени? Тел ачкычы таба белсә әгәр кеше, һәммә әйбер сөйли белә, кеше төсле. Ел буенда кырлар, шәшәм, урам, сирәм. Бүген сөйләшмәкчемен мин синең белән. Сез бит инде аңа актер язмышын теләми торгансыздыр, әйме? Беләсезме, ул бит әле хәзер менә аларның шундый чырлары. Кемдер инде баштан табиб буламды, укытучы буламды, очучы буламды, актер булам диләр. Уланарсын бераздан үзгәреп тә китә теләкләр. Әмма менә бу гыйлем нәрсәгә, нәрсә бирәчәк аңа? Бу гыйлем иң баштан, беләсезме, үзебезнең татар телендә саф, матур иттереп сөйләшүче булып калачак. Чөнки алар монда камил дәрәҗәдә телне үзләштерәләр. Иң башта менә шушы мәсьәләләрне әйтәсем килә. Алар монда урысча сөйләшмиләр. Алар гел әдәби телдә, матур телдә татарча сөйләшәләр. Менә шушы ягын әйтер идем. Аннан соң икенче ягы бар, алар аралашалар. Һәм тәртипкә өйрәнәләр. Алар тәртипкә өйрәнәләр. Алар менә урысчалап әйткәндә дисциплина, ул бит инде тәртип. Апуш ул мәгариф белән мәдәниятның бер нияттән бергә атлавы ди остазлар, артистлар, режиссерлар, танылган сәнгать эшлеклеләре. Әйе, бу балалар энҗе бөртегедәй сайланып алынган икәне дә, кырыс кастинг иләгеннән узган икәне дә билгеле. Әмма бер тамчыдан диңгез җыела диләр. Балалар тәрбиясе юлына баскан халыклар, милләтләр шөһрәтен югалтмас. Җәмгыятебезне әхлакый яктан сафландыру хәзер алар кулында. Җылы мөнәсәбәт, сәламәт кануннар, намуслылык, әдәплелек, мораль төшенчәләренә киләчәк буынны якынайтучылар да бар икән әле бу дөньяда. Алтын тутыкса да, затлы эш бер кайчан да тутыкмас. Юкка гына театрны икенче университет димиләр. Ул бит күңел ачу чарасы гына түгел. Театр халыкны яхшылыкка өнди, тәрбияли, акылга өйрәтә. Әмма иң беренче чиратта татар сәхнәсе халкыбызның асылын, аның телен, гореф-гадәтләрен саклаучы көчле терәк, камиллек үрнәге. Һәм бу максат тормышка ашканда сәхнәнең зурлыгы, артистларның яше мөһим икән, һич тә юктыр. Чөнки сәхнәгә аяк баскан кеше бу кыйбладан тайпылмас.